Батягыз Алмаз Мостафин. Синең әтиең әйбер ремонтлай. Нәмә әти, ватылдымыни ул әйбер? Әй, ватылып китте әле, һә. Бер 5 минут дигәндә эшлим инде. Әти, может, күрше бабайга биресең, ул шундый әйберләр ремонтлай бит ул. Син күргән ярамы? Әстәгъфирулла. Шуруповерт иске бит инде ул. Яңаны сорый да инде ул. Инстаграмда башладым деятельностьны, а до этого ТикТокта активно алып бара идем инде. Үзегез күрәсез, үзегез беләсез бит инде. Или белмисезме мине? Синең әтиеңнең кием стиле. Урыс батя образы бар иде ул уже. Сез күргәнегез, может, бардыр, тоже мыеклы. Әйе. Күргәнегез бардыр бит. Шуны карап утырадыр идем кич көне, сәгать 12 яртылар иде где-то. И миңа башка шундый уй килде, а почему татарский версия не может быть, или не башкирский версия, как бы. Ну, без, мин всегда придерживаюсь того, то, что башкиры и татары должны теге, вместе быть и дружба булырга тиеш. Вот шундый мысль килде дә, и вот с того момента я начал снимать на татарском языке инде. Айнур, син нәмә, летний кроссовки алып кайттыңмыни магазиннан үзеңә кышка, ана кар ява тышта, туңдыра. Уф, не, нормально юкса. Менә әтиеңнекен күрдеңме менә? Эче натуральный мех менә. Кара менә әниеңнеке менә. Чын менә бу өшемәй бу. Шушындый кроссовки кеше аламыни инде, бля. Сфера строительства мин работаю. Мин бригадир. Мин чын батя.